Россияның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы суда ирету сынау күнегүләрен үткәрде. Балыкчыларны коткардылар, халыкны эвакуацияләделәр. Күнегүләрнең ничек үтүе турында киләсе репортажда. Елганың уртасындагы кечерәк кенә объект барлык оператив хезмәтләрнең игътибарын җәлеп итте. Ул минут сайын су астына тирәнгәрәк төшә. Озакка сузарга ярамый. Кешеләрне көймәләрдә эвакуацияләделәр. 114 второму. Все ли у вас в порядке? Отлично все. Идем на базовую точку. Бәхеткә барысында коткарып калырга өлгерделәр. Бу күнегүләр генә булса да бик актуаль. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре язгы ташу чараларына һәр вакыт әзер. Обстановка связана с паводком. У нас проходит соответственно прогнозам. Язгы ташуга бәйле хәл фаразы гизендә бара. Алдагы тәүлекләрдә берничә районда 93 чирт яна участогы су астында калды. Барлык участокларда даими мониторинг алып барыла. Хәлләр төрлечә була. Әйтик, бу очракта коткаручылар бызда калган балыкчыларга ярдәм итәргә тиеш. Быел шундый очраклар күзәтелде. Масштаблы күнегүләргә барлык оператив хезмәтләр җәлеп ителде. Шул исәптән авиациядә коткаручылар бурычларны бик яхшы үтәде. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.